Һәр яз җитүгә меңләгән маҗара эзләүчеләр Эверест камены турында хыяллана башлый. Бу тау шулай ук Джомолунгма исеме белән дә билгеле. База аланында алар тау ишына үлем пигенә менү мөмкинлеген айлар буе көтеп утырырга мөмкиннәр. Тик нигә соң кешеләр Эверест каменнәре өчен гомерләрен дә куркыныч астына куярга әзер? Үз-үзләрен сынап карар өченме? Манзарамы, я күккә кадәр җитү мөмкинлеге ымсындырамаларны? Күпчелек очракта эш Эверестның дәрәҗәсендә. Ул бит җир йөзендәге иң биек тау. Монда бер төзәтмә кертү зарур. Нигезеннән очына кадәр үлчәгәндә иң биек нокта булып Мауна Кеа вулканы саналыр иде. Ләкин Эверестның диңгез биеклегеннән 8850 метрга калкып торучы ноктасы планетаның иң югарысы булып санала. Бу калкулыкның ничек пәйда булганын аңлар өчен безгә җир кабыгы астына тектоник плитәләр бәрелешә торган җиргә күз салырга кирәк. Җир өслеге броненосецның кабырчыгын хәтерләтә. Җир кабыгы кисәкләре һәрвакыт бер-берсе өстеннән, астыннан һәм бер-берсе тирәли хәрәкәт итеп торалар. Мондый зур тектоник плитәләр өчен бу хәрәкәт чагыштырмача тиз. Алар елына 2-4 сантиметрга күчәләр. Бу якынча аяк тырнагы үсү тизлеге. Ике плитә бәрелешкәндә алар бер-берсен этәләр һәм җир кабыгының артыклыгы аркасында барлыкка килгән калкулык хасил итеп бөгеләләр. Эверест та шулай барлыкка килгән. 50 миллион ел элек Һинд плитәсе төньякка таба күчә. Үзеннән зурак булган Евразия плитәсе белән бәрелешә һәм җир кабыгы зур калкулык барлыкка китереп ярыла. Эверест тауы нәкъ менә коллизиянең уртасында, Һинд һәм Евразия плитәләре бәрелешкән урынының шигендә урнашкан. Ләкин таулар кузгалу көчләре нәтиҗәсендә генә барлыкка килми. Җир катламы өскә таба бөгелгәнгә күрә, һава агымы да өскә таба ыргыла. Югарыда һава суына, ә бу үз чиратында андагы дымның конденсацияләнүенә һәм яңгыр яки кар барлыкка килүенә китерә. Явымнар ландшафтны туздыра, андагы ташларны шымартып я җимереп бетерә. Бу күренеш җилләтелү дип атала. Аска таба агып төшүче су җилләгән тау токымнарын юдырып төшерә һәм тирән үзәнлекләр һәм очлы пиклар хасил итеп тау өслеген ашалдыра. Күтәрелү һәм җимерелү арасында булган тигезлек тауга форма биреп тора. Тик Хималай тауының түбәләрен һәм Апалачи тауларының тыныч калкулыкларын чагыштырсак, бу таулар бер-берсенә охшамаганы аңлашыла. Вакытның да үзенә хас көче бар шул. Тектоник плитәләр бәрелешкәндә күтәрелү тиз килеп чыга. Текә һәм биек сүзәклекләр барлыкка килә. Әмма җир тарту көче һәм су аларны көннән-көн тәбәнәкләндерә. Нәтиҗәдә күтәрелешне эрозия куып җитә һәм текә тау битләрен уып ташлый. Өченче фактор булып климат тора. Нолдан түбән температура вакытында кар тулысынча эреп бетми, ә әкренләп тыгызлана һәм бозга әйләнә. Шулай итеп, җир йөзендә төрле югарылыкта була торган һәм һава торышына бәйле булган кар сызыгы барлыкка килә. Суык полюсларда кар сызыгы диңгез биеклегендә урнашкан. Экватор тирәсендә су бозга әйләнерлек суык була башлаганча 5 километр тирәсе югарыга менәргә туры киләчәк. Боз катламнары үз авырлыклары астында бөгелә башлый һәм боз катламы астында әкрен генә агучы бозлы елга хасил итә. Ул үз астындагы ташларны җимерә. Тау текәрәк булган саен, боз да тизрәк хәрәкәт итеп ташларны да тизрәк вата. Бозлыклар рельефны елгаларга һәм яңгырларга караганда да тизрәк юдырырга мөмкин. Бозлыклар юдырган җирләрдә тау очлары шул хәтле тиз шымартыла ки, хәтта аларны зур бензин пычкысы белән кискәннәр дип уйларга була. Алайса ничек Эверестның бозлы очы шундый биеклеккә күтәрелгән соң? Беренчедән, Эверестны барлыкка китергән плитәләр бәрелеше аны башта ук биек иткән. Икенчедән, тау тропиклар белән янәшә урнашкан. Шуңа күрә анда кар сызыгы биек ята. Ә бозлыклар тауны юдырырлык ук зур булмый. Тау үзенең зур биеклеген саклау өчен идеаль шартларда яшәй. Ләкин бу хәл гел дәвам итмәячәк. Без гел үзгәрештә булган дөньяда яшибез һәм көннәрдән бер көнне тектоник плитәләр, дөньяви климат һәм планетаның эрозия көче бергә берләшеп Эверестны кечерәйтергә мөмкиннәр. Ә әлегә Эверест сәяхәтчеләрнең, тауга менүчеләрнең һәм хыялиларның уенда легендар тау булып кала. Тәрҗемә Розалия Шакирова, монтаж Олина Галиәхмәтова, текстны укыды һәм тавышландырды Булат Шәймиев. Гыйлем берләшмәсе 2018 ел.